Барыгызга да хәерле көннәр. Минем исемем Рашат Якупов. Мин сәлам дәреслеге авторларының берсе. Һәм әлеге видеоязмада без башка авторлар белән бергә сезгә безнең дәреслегебезнең үзенчәлекләре, аларның төп һәм иң әһәмиятле моментлары турында сөйләп китәчәкбез һәм дә инде безнең дәреслек белән таныштырачакбыз. Беренче чиратта шуны әйтик, 21 гасырда балаларны тел белән, гомумән теләсә нинди фән белән кызыктыру шактый авыр эш. Чөнки бүгенге көндә без медиа, без интернет заманында яшибез һәм дә инде укучыларның игътибарлары һәр вакыт төрле кызыклы моментларга читкә тайпыла. Шуңа бәйле дә укытучылар һәм дәреслек авторлары алдында бик зур проблема тора. Ягъни безгә укучылар өчен мөмкин кадәр кызыклы һәм мөмкин кадәр сыйфатлы контент булдыру максаты барлыкка килә. Һәм дә шул проблеманы чишү максатыннан Мәгариф һәм фән министрлыгы заказы буенча Мәгарифне үстерү институты каршында махсус проект офисы оешты. Аның максаты яңа буын татар теле дәреслекләрен булдыру. Һәм әлеге проект офисы эшчәнлеге барышында без хәзерге вакытта Сәлам дип аталган яңа буын татар теле дәреслеге өстендә эшлибез. Бүгенге көндә 4 сыйныф өстендә эш алып барыла һәм беренче сыйныф инде уңышлы апробация узып, Татарстан мәктәпләренә чыгарга әзер. Безнең дәреслекнең бик күп әһәмиятле үзенчәлекләре бар. Һәм иң беренче чиратта шуны ассызыклыйк, без ниндидер үзгә автор методикасын барлыкка китермәдек. Ягъни безнең автор методикасы юк. Без Шит ил дәреслекләрен зур игътибар белән карап чыктык. Дөньяда мәгълүм ки иң алда барган, иң алдынгы технология ул инглиз телен укыту технологиясе. Шул максаттан без Оксфорд, Пирсон, Кембридж кебек оешмаларның дәреслекләрен карап чыгып, аларда нинди кызыклы тел укыту үзенчәлекләре бар, аларны барысында өйрәнеп чыктык. Шулай ук без дөнья күләм танылган инглиз методистлары Скотт Торнбери кебек белгечләргә мөрәҗәгать иттек һәм аларның киңәшләренә дә күз салдык. Шулай ук татар теленә бик якын булган төрек теле дәреслекләрендә дә тел бирү технологиялары, алымнары шуларын да карап чыктык һәм өйрәндек. Һәм инде бөтен бу җыелган тәҗрибә нигезендә безнең рәттә булган һәм галимнәр, һәм дә инде практик укытучылар без барыбыз да бу мәгълүматларны, тәҗрибәне туплап, аларны инде татар теленә дә күчерергә булдык. Безнең дәреслекнең төп үзенчәлеге аның тулы комплект булуы. Үзегез күрә аласыз. Безнең һәм дәреслек, һәм укучыларга эшләр өчен эш дәфтәре, һәм дә инде укытучыларга методик киңәшләр белән укытучы китабы бар. Моннан тыш өстәмә эш алып бару өчен безнең эш дәфтәре янына стикерлар, шулай ук дәрестә һәм дәрестән тыш чараларга лексик материал белән карточкалар һәм шулай ук инде әлбәттә ки 21 гасырда иң әһәмиятле булган әзер сайт бар. Әйдәгез сайтның үзенә күз салыйк. Беренче чиратта без 15 модульне күрәбез. Беренче сыйныфта балалар 15 модуль аша 160 сүз һәм 30 сөйләм калыбын өйрәнергә тиеш була. Модульлар шулай сайланган ки, аларның темалары балаларга мөмкин кадәр күбрәк кызыксындыру уяту максатын куярга тиеш. Һәм дә инде әйдәгез бер модуль үрнәге аша без дәреслекнең структурасына күз салыйк. Мисал өчен уенчыклар модуленә керик. Үзегез күргәнегезчә, беренче чиратта без дәреслекнең үзенә керәбез. Аның электрон форматы сайтта бар һәм аны җиңелчә генә кулланып була. Укытучы аны дәрестә проекторга яки интерактив тактага куеп, шунда ук бөтен материалларны күрсәтә, аңлата ала. Дәреслектәге рәсемнәр сыйфатлы башкарылган, безнең медиа төркем аларны бик тырышып башкарды һәм шунысы күренә, биредә күбрәк нәкъ менә рәсемнәргә, нәкъ менә төслелеккә игътибар бирелгән. Күнегүләрнең саны күп түгел. Чөнки күпчелек күнегүләр, күнекмәләр, уеннар һәм башкасы алар укытучы китабында күрсәтелгән. Бала күргән материал исә нигездә бер әкият, бер шундый тылсымлы дөнья булып күренә. Шунда ук интерактив форматта бар. Ягъни сез интерактивка күчсәгез, теләсә кайсы күнегүнең аудиосын шунда ук тыңлап була. Уенчыклар. 6нчы бүлек. Беренче дәрес, беренче күнегү. Тыңла һәм кабатла. Уен. Уенчык. Ягъни үзегез күрәсез, абсолют күпчелек күнегүләрдә мондай аудио биремнәр бар һәм моның өчен хәтта махсус дисктан да йөкләп аудиоларны эзләп утырырга кирәкми. Башка элементка күчсәк, бу әлбәттә ки эш дәфтәре. Һәрбер укучының кулында шулай эш дәфтәре дә бар.
Эш дәфтәрендә биремнәр беренче сыйныфка туры китереп, әлбәттә ки, күбесенчә рәсемнәрне буяу, рәсемнәрне тамамлау, нәрсәндер тоташтыру һәм иң кызыгы стикерларны ябыштыру биремнәре бар. Моның сәбәбе бик гади. Беренче сыйныфта балаларга моторика ярдәмендә төрле ябыштыргычларны ябыштыру бик кызыклы. Һәм әлбәттә алар бу күнегүләрне башкарганда, алар сүзләрен дә кабатлыйлар, чөнки шунда ук, мәсәлән, рәсемне ясап бетереп, аның исемен әйтергә кирәк, яки лабиринттан узып, төшенчәләрне ничектер тоташтырырга кирәк һәм башка мондый кызыклы биремнәр бирелгән. Шулай ук электрон форматта сайтта булар барысы да бар. Әлбәттә ки, аңлашыла, төрле укучыларның төрле финанс ягы булырга мөмкин һәм шуңа күрә эш дәфтәрен сатып алырга мөмкинлеге булмау очрагында укытучы җиңел генә принтердан чыгарып, укучыга бу эш дәфтәрен тарата ала. Дәвам иткәндә, киләсе структура элемент бу укытучы китабы һәм бу дәреслекнең иң әһәмиятле һәм иң мөһим өлеше. Безнең авторлар төркеме һәр бер дәресне якынча бер 60-70 минутка планлаштырып чыкты. Һәм бу бик әһәмиятле. Бу әлбәттә ки, көнбатышта бик актив кулланылган әйбер. Мисал өчен, укытучы дәрес алдыннан укытучы китабын ачып, шунда ук аңа нинди методик киңәшләр бар. Дәрестә нинди кызыктыру чараларын үткәреп була, нинди уеннар, нинди интерактив моментлар, нәрсә ясап булганын шунда ук аның тулы планын күрә. Ләкин бу әлбәттә ки, укытучы менә булай эшләргә тиеш дигән сүз түгел. Һәр укытучы бу методик киңәшләргә күз салып, үзенең дәрес планын төзи. Шуңа күрә без мөмкин кадәр киңрәк вариантлар бирдек. Ягъни укытучы үз балаларының дәрәҗәсенә һәм аларның тел белү осталыгына карап, үзе кирәкле моментларны сайлап алып, үзенә күрә дәрес планын төзи ала. Һәм без дәреслектәге һәрбер дәресне шулай итеп планлаштырып чыктык. Үзегез күрәсез, һәрбер дәрескә планнары сайтта бирелә. Бу укытучы китабында булган әйбер. Һәм дә инде безнең һәр модуль ахырында тикшерү дәресе бар. Тикшерү дәресендә балаларның үзләштерелгән материалларны шулай ук уен, шулай ук аралашу форматында тикшерү эшләре башкарыла. Дәвам иткәндә, сайтыбызның тагын бер бик өстенлекле урыны бу әлбәттә интерактив уеннар. Үзегез күз салсагыз, бала өйрәнелгән материалны шунда ук я смартфонда, я сайт аша өйрәнә ала. Үзегез күрәсез, мисал өчен нинтер сүз әйтелә һәм бала шул сүзне сайларга тиеш. Уенчык. Әгәр дә бала дөрес булмаган вариантны сайлый икән, аның бер йөрәге юкка чыга һәм шулай иттереп яңадан уйнау мөмкинлеге ачыла. Һәм мондый лексик уеннар бик күп. Алга таба алар тагын да арттырылыр дип өметләнәбез. Тагын бер үзенчәлекле ягыбыз ул рәсемле картлар. Инде алда әйткәнемчә, алар басма вариантта бар һәм шулай ук сайттан гына укучылар белән төрле уеннар уйнау мөмкинлеге бар. Мәсәлән, флеш-карта ачып, баланы тактага чыгарып яки сыйныфта ук эшләп, бу сүзнең нәрсә аңлатканын сорап була. Һәм дә инде кире форматта бу сүз нәрсәне аңлата дип укучыларда шулай ук кызыктырып кына сорап була. Һәм дә инде безнең сайтыбызның һәм дәреслекнең тагын бер каймагы дип әйтик, бу әлбәттә ки җырлар. Билгеле, беренче сыйныфта балалар телне ничек үзләштерә. Аларга иң кызыгы ул ниндидер кызыклы җырны җырлап, ниндидер кызыклы шигырь сөйләп, шулай иттереп телгә ниндидер ярату хисе белән карау хас. Һәм дә инде шуңа бәйле һәрбер модульгә үзгә җыр язылды. Ул махсус модульдә өйрәнелгән лексикага карап әзерләнде. Ягъни бала башта модуль дәвамында яңа лексика, яңа сүзләрне үзләштерә һәм инде шуннан соң җыр җырлап, аны тагын да кабатлап, тагын да истә калдырырлык иттереп башкара. Мисал өчен әйдәгез модульдагы бер җырны тыңлап карыйк. Шунда караоке режимында күчерү мөмкинлеге бар. Әгәр дә сыйныфта җырлар өчен бик эффектив усул. Шулай ук 15 секундка алга яки артка күчерү мөмкинлекләре бар. Теләк булса, әлбәттә ки, гомумән сүзләрне яшерү мөмкинлеге дә бар.
Шулай итеп, үзегез күрәсез, безнең дәреслекнең төп максаты ул укучыларда телгә ниндидер кызыксындыру уяту һәм телне яратып өйрәтү. Һәм моның өчен без ниндидер традицион алымнардан читкә китеп, күбрәк дәрестә уеннар уйнап, җырлар җырлап, төрле интерактив чаралар үткәреп, күңелле татар дәресләрен үткәрергә чакырабыз. Һәм дә инде бу дәресләр ярдәмендә балаларга татар теленә мәхәббәт уятып, аларны татар телендә сөйләштерү максатын куябыз.